Хайырлы көн, дуслар. Бүген сезнең белән яңадан Татар карашы рубрикасы. Татар карашында татар дөньясындагы булган вакыйгаларның татар карашыннан сезгә сөйләп бирәбез. Шуңа күрә тапшыруыбыз өч таянышка таяна. Татар турында, татар телендә һәм татар карашында. Бүген без сезнең белән узган атнада Башкортстандагы үткән бер конференция турында сөйләшеп алыйк. Еш кына кайбер бәндәләр арасында сораулар туа. Нигә сез Башкортстанга зур игътибар итәсез? Җавап бирәм. Чөнки Башкортстанда Татарстаннан тыш саннар буенча иң зур татар төркеме яши. Без аларны Уфа татарлары дип атыйбыз. Бу төркем 100 ел элек Татарстан эченә кушылырга тиеш булган, ләкин кызганычка каршы бу проект тормышка ашырылмый. Тулысынчарак моның турында без сезнең белән үткән тапшыруда сөйләштек. Димәк, узган атнада Уфада башкортлар Евразия төрки халыкларының дисциплинар ара тикшерүләре контекстында исемле дигән зур конференция узды. Анда бик кызык һәм мөһим чыгышлар булды. Менә бу чыгышлар кисәкләре Башинформ сайтында чыкты. Исегезгә төшерәм, Башинформ ул дәүләт мәгълүмат чарасы. Шуңа күрә махсус эшләнелгән эш дип фикер йөртеп була. Мәсәлән, Башкортстан хөкүмәтенең премьер-министрының урынбасары Азат Бадранов чыгышында менә нәрсә сөйләде. Уфа төрки һәм көнчыгыш тикшерүләрен җәлеп итү ноктасына әверелә. Соңгы 2-3 ел арасында пандемияны исәпкә алып, күп кенә фәнни чаралар, форумнар һәм конференциялар, семинарлар һәм мәктәпләр узды ди ул. Аларда Русиянең төрки телле халыкларының әйдәп баручы тикшерүчеләре катнашты. Һәм бу потенциал әле тулысынча ачылмаган ди Азат Бадранов. Азат Бадранов фикеренчә, республика бу контекстта күршеләрдән өстән тора. Русия дәүләтендә составында ирекле керү тарихы, хәрби батырлыкның һәм ватанны саклауның тирән традициялары, урындагы халыкта этник узаның төп элементын сыйфатында пантюркизм һәм панисламизм булмавы, дип әйтә Азат Бадранов. Кемне искә төшереп бу сүзләр әйтелгәнен аңлар өчен зур акыл кирәкми. Аңлашылып тора, бу татарларга кагыла. Чөнки Татарстан хәзерге көндә мусульман һәм төрки илләре белән актив рәвештә эшләр алып бара. Чөнки татарлар саннары буенча иң зур халык. Татарстан Русия эчендә иң көчле регионнар арасына керә. Шулай ук татарларда дәүләтчелек мирасы да зур. Димәк, бу ниндидер көнләшү. Татарлар, Татарстан дөнья күләмендә үз эшен алып баргач, безгә дә игътибар итегез. Бездә шунда кайбер нәрсәләргә ярарбыз дип әйтәселәре киләдер. Мәскәү, ишет безне дигән сыман тоела бу сүзләр. Моңардан тыш, бу пропагандада Беларус дусларына да таянып карадылар. Менә мәсәлән, Белоруссиядагы бер галим кеше нәрсә әйтте. Башкорт үзенчәлегендә милләтчелеккә, пантюркизм идеологиясына омтылыш юк. Башкортлар евразийчылыкка аеруча әзерләнгән һәм аларның Евразия ансамблендә тыныч-тыны, ниндидер радикаль идеяларны тигезләү өчен ишетелергә тиеш һәм алар еш кына барлыкка килә. Бу җәһәттән Башкортстан башка төрки дөнья белән үзенчәлекле күпер ролен уйнарга мөмкин. Ул бик мөһим чик буенда, Идел буенда, Урал буйларында славян һәм төрки, ислам, православие дөньясы чигендә урнашкан. Исегезгә төшерим, 2007 елда Башкортстан үз теләге белән Русиягә кушылуга 450 еллык юбилейын бәйрәм итте. Һәм алдагы елларда соңрак та без империя солдатлары, без татарлар сыман сепаратистлар түгел дигән пропаганда официаль башкорт җәмәгатьчелек активистлары ягыннан еш кына яңгырады. Ә инде алдарак 2002 елда бөтен дөнья башкорт корылтайы тарихта фальсификация юк дигән конференция уздырды. Монда шул ук сүзләр яңгырады. Без фәнни гамәли конференциядә катнашучылар башкорт халкының демографик потенциалын ныгыту, Россия дәүләте һәм рус халкының мәнфәгатьләрен объектив туры килә дип билгеләп үтәбез. Чөнки башкортлар Идел-Урал төбәгендә җәелгән татар экспансиясе өчен кирәкле каршылыклык булып тора. Бөтен Идел-Урал буе ареалы аша Казакстан далаларына кадәр сузылган татар поясының төзү татар экстремистлары хыяланганча Мәскәүнең дәүләт геосияси мәнфәгатьләренә җавап бирә алмый. Юкка гына патша хөкүмәте дә, совет хөкүмәте дә төрки халыкларының этнополитик мозаикасында татар факторының йогынтысы артуда куркып, Казанның гегемонистик амбицияларын тоткарлау өчен тырышлык куйганнар. Мәсәлән, большевикларның Идел-Урал республикасын, татар Башкортстан республикаларын төзү идеясына тискәре мөнәсәбәте ачык чагылды. 1906 елда ук граф Игнатьев җитәкчелегендә үткәрелгән ныклык буенча аерым киңәшмә Идел-Урал татарларының бөтен рус мусульман дөньясының татарлаштырырга омтылуы килгән куркынычны күрсәтә.
Димәк, күрәсез, 20 ел үткән конференцияда һәм хәзерге көндә дә шул ук тезислар яңгырый. Беренчедән, татарга каршылыклар тудыру. Икенчедән, Русия дәүләтенең Мәскәүнең кылы ролен үз өстенә алу. Шул ук татарга каршы сәясәт, татарны башкортлаштыру сәясәте дә менә шундый фундаментка төзелгән. Монда башкорт халкының чын мәнфәгатьләрен кайгырту юк. Монда иң мөһиме татарга зыян китерү максаты тора. Шуны онытмыйк, дуслар. Мондый бөгелү татарлар җәмәгатьчелеге һәм галимнәр арасында да бик хас түгел. Ләкин соңгы арада кайбер татарлар дип йөргән кешеләр арасында шундый бәндәләр күренгәли башлады. Ләкин алар турында икенче тапкыр сөйләшеп алырбыз. Димәк, шундый тезислар яңгырасын өчен шундый зур чаралар Уфада уздырылган. Калган андый чаралар турында әйтәсе дә юк инде. Мәсәлән, Башкорт Корылтайы Башкортстанда шул ук көннәрдә туган якны өйрәнүчеләр форум уздырды. Һәм татар төбәк өйрәнүчеләре, татар галимнәре бу форумга кертелмәде. Монысы аңлашыла. Чөнки бу чарада шулай ук ничек алдагы халык санын алу вакытында күбрәк башкортның санын күбәйтергә, татарны киметергә, башкорт милли үзаңын татарлар арасында үскәрергә дигән идеяларны пропаганда алып барыла. Мондый урыннарга татарны чакырып булмый бит. Монда нәрсәне әйтәсе килә? Халык дуслыгы турында сөйләсе дә юк. Бу оештыручыларга гомумән билгеле мәсьәлә түгел инде. Ләкин шул ук вакытта оештыручылар таш вирустан да үз кунакларын, катнашучыларын сакламыйлар. Чөнки бу конференция ябык бүлмәләрдә үтте. Халык саны алдыннан шул ук халык санын кәметергә дип максат куялар микән? Анысы сорау астында кала. Нәтиҗәсендә нәрсә? Беренчедән, шуны онытмаска кирәк, дуслар. Син үзеңне кемнеңдер хезмәтчесе дип тотасы килә икән, үзеңнең өчен түгел, чит сәяси проект өчен хезмәт итәсең. Субъектлыгын югалтасың, субъект урынына объект дәрәҗәсенә төшәсең. Димәк, үз-үзеңнең киләчәгеңә хуҗа булмыйсың, ә кемнеңдер кылы хәленә җитәсең. Ә инде бу сорауны әхлаки ягы турында сөйләсе дә юк. Минем фикеремчә, башкорт халкына мондый кыллык кирәкми. Тугандаш халкыбызның үз мәнфәгатьләре бар. Һәм бу мәнфәгатьләр үз җиреңнең байлыкларын киләчәк буыннарга саклау, телеңне, мәдәниятеңне үстерү. Ләкин күрше халык көченә таянмыйча, ә үз көчең белән мөстәкыйль рәвештә үстерү. Чөнки Алла Тәгалә безгә шундый юл белән барырга кушты. Һәм бу юлда татарлар да, башкортлар да бер-берсенә таяныч була ала.